Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. НТРда сәләтеңне күрсәт тапшыруның чираттагы чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Бирдә сәләтле шәһәрдәшләребез көч сынаша, инде җиңүчене, мөхтәрәм тамашачылар, сез сөйләячәксез. Бүгенге кунагыбыз бик кызыклы булырга тора, инде озак сузып тормыйча, аның белән танышыйк. Илгизәр Гыйльманов. Илгизәр Гыйльманов 71 яшь, һөнәре буенча эретеп ябыштыручы, күңел кушу буенча музыкант. Җырманга кечкенәдән гашыйк. Беренче уен коралы гармон. Хәзер ул баян, тальян, хромка, курай, хәтта урындыкта да көйләр чыгара. Илгизәр абый, исәнмесез? Әйбәт кенә исән сау. Бик күп уен кораллар алып килдегез безгә бүген, аңлавыча, аларда уйнап бирәчәксез безгә. Һәм гомумән шушы уйнау сәләте сезгә каян килде? Кечкенәдән инде мин 6 яшьтә тальянда уйныйдым бит инде. Әни алып кайтып биргән, ул сумга иске борынгы тальян. Шул көннек мин парча, ромай, шахта көйләрен уйный башлагач, әни шаккатты инде. Шулай да тальян ул, әмма баянда өйрәнү. Ансы инде сез... Баянда инде мен шул хромкада, мәктәп интернатта укканда бер Азнакайда укыдым мен әйеме. Анда Фәйрүз дигән бер баянист бар иде. Уйнас килә бит, вот шуннан соң минем китте инде баянга. Баянда да нәкъ шулай үзегез өйрәнеп утырдыгыз. Үзем өйрәндем әйе. Кешеләтеп булмый. Кешенең үзенең зур теләге булырга тиеш. Шишмә чыганага шул. Әгәр дә үзеңдә булмаса, кешеләтеп булмый. Шулай да кемдер музыка мәктәбенә кирип, баянчы булам дип уйлый бит. Үзеңнең теләгең булмыйча, ирешеп булмый моңа димәк. Булмый. Мин баянист булдым инде 5 ел укыган. Гел этлемерлыгына уйнады. Абый, сез кайда укыдыгыз дип мен әйтә. Минем артта калмый йөреп җирдә туйда. Бүген инде безгә шушы уен коралларында уйнап бирәчәксез һәм беренче без баянны тәкъдим итәбез, дөресме? Әйе. Әйдәгез, рәхим итегез. Татар халык көйләренә тезмә, бию көйләре. Әфәрин, искиткеч кул чабасагына килә. Илгизәр абый, рәхмәт бик зур. Бу тезмә көйләр булды, әйме? Татар халык көйләренә. Татар халык көйләренә, бию көйләренә тезмәйе. Менә беренче күргән, беренче ишеткән кеше сезне бу көйне ноталардан өйрәнде, каядыр өйрәнде дияр. Хакмы бу? Юк инде. Ноталарны беләсезме? Нотны грамотаны өйрәнеп маташты мен, аннан булай буталып беттем дә ташладым мин ул нотаны. Димәк, моны да үзегез өйрәндегез. Әйе, үзем инде беттем. Мин кайбер көйләрне үзем үзгәртеп уйным, штаб кеше игътибар итсен, матуррак чыксын дип. Безнең әңгәмәбез, безнең чыгышыбыз ахырында нинди нәтиҗә ясап була? Теләгеңә ирешергә кирәк. Күңелең нәрсә тели, шуңа хыялланырга кирәк, әйме? Әйе. Менә Илгизәр абый сыман гармонда уйныйсыгыз килсә, бар тик сезгә тырышырга, уйнарга кирәк, һәм инде менә шулай торып уйнаячаксыз, Алла буйрса. Һәм аңлавыча, безнең хромкада уйнаячак бүген. Әйе. Анда нәрсә уйнаячаксыз? Анда теге мин сайладым инде үзем дә Сарман ягыннан булгач, Сарман киен. Сарман кие. Татар халык җыры Сарман кие. Бик моңлы. Аны теге Зәлиләдә бик матур итеп җырлый. Беләбез, әйе. Әйдәгез, рәхим итегез. Татар халык көйләреннән Сарман кие.
Афарин Илгизар абый, рахмат бик зор. Сарман якларында булып кайткан сыман булдым. Сез менә шушы хромкада инде күпме уйныйсыз? Бу сезнең иң беренче уен коралы димәк. Тальян иң беренче. Аннан хромка. Шул интернетта укганда инде шул. Анда ничәнче класста укыдым, 6-дамы. Илгизар абый, шундый татар телендә шундый бер сүз бар, моң дигән. Аны кайбер кеше әйтә, бер телгә дә тәрҗемә итеп булмый. Сезнең өчен нәрсә ул моң? Ну, нәрсә дип инде, менә мин үзем яратам, менә моңлы итеп җырлаган халыкчан, чын татар көйләрен яратам. Үзем моңлы көйләр. Менә ул шунда гына теге күңелләргә сарамай булып ята инде. Теге просто приятный инде. Димәк, моң ул аңлатырлык әйбер түгел. Ул безнең күңелебездә, шулай дисәк була. Моң инде ул сез әйткәнегезчә җырда була, гармонда була, аны курайда чыгар була, кемдер биюдә моң күрә. Без бит әле белгәнебезчә, сез бит әле гармоннарда гына түгел, урындыкта да уйныйсыз. Аны моңлы дип атап буламы? Була дип безнең туганнардан калган инде, аны сүзләрендә Максум абый мәрхүм инде диярендә чыгарды, көйләрендә үзенеке. Мин как раз без Ташкент ягында яшәдек бит. 8-не битергәч күчеп киттек Ташкент ягына. Шуннан кайткач безне Минҗи апа очраштырды инде. Сезгә күрешергә кирәк, ул тоже бик талантлы. О, Максим абый, ни әйтәм, давай мин моны өйрәнем, әйдә мин әйтәм, өйрәним әле. Шушы урындыкта уйнауны. Һәм шуннан өйрәнеп тә киттегез. Инде урындыкларда уйнау моңлымы юкмы безнең тамашачыларыбыз хәл итәр. Без инде сезгә сәхнәне дисәк була тапшырабыз. Бу безнең Сарман районыннан чыккан җыр инде. Сарман районында туып үскән Максум абыйның җыры. Көйләре дә үзенеке, сүзләре дә әни ягыннан безнең туганнар инде алар. Вот. Алланың кудрәте дигән җыр инде бу. Менә хәзер Илгизар абый, сез һәр бәйрәмдә чакырлы кунактыр инде, әйме? Инде. Шушы менә гармоннарда уйнап, элеккечә аулагыйлар оештыру хәзер дә бармы? Сездә үтәме шундый бәйрәмнәр? Юк, аулагыйларны хәзер бик күргән юк, конечно. Но мәҗлестә мотор җырчылар очрый инде, җырлыйлар, бийләр, тоже музыкаль яктан сәләтле кешеләр күп. Вот. Кайсы белән танышабыз, әйтәбез дигән күп шунда. Сез үзегезнең туганнар арасында бәйрәм оештырганда һәр вакыт гармон алып йөрисездер бит инде. Анда да җырлап утырасызмы дiyum? Гармонда, баянда, урындыкта, бөтенесе дә искиткеч. Чакыралар. Инде мөхтәрәм түбән камалар, сез инде Илгизар абыйның уйнавын ошатып, аңа тавыш бирәсегез килсә, махсус QR код сезнең экранда, инде шушы QR кодка телефоныгызны китереп, безнең кунагыбызга тавыш бирә аласыз. Курайда башкарам татар халкының җыры Олы юлның тузаны дигән көйне.
Әгәр син җырлыйсың, берәр уен коралында уйныйсың, ягъмумән үзеңнең кызыклы сәләтеңне зәңгәр экран аша күрсәтеп, безнең бәйгедә катнашасың килсә, без гаризаларыгызны көтеп калабыз. Ә бүгенгә менә шул, сезнең белән Ильяс Шәйхмәтов идем. Киләсе очрашуларга кадәр.